Кибетләрдә кишернең бәясе 30 сумнан артып кеткән. Хәер, кайбер кибетләрдә аны 80 сумга, 10 сумга да табарга була. Күргәч мин дә шаккаттым, әле алган юк ие. Менә бу яңгыр бәрәңген үстерер әле. Үзебез утыртабыз бүтәннәре. Әле кишердә кытыр чөгендердә күренә. Ансын албайбыз. Мин күрмәдем бәяләрен артканын, чөнки мин магазиннан алмыйм. Яшелчәләрне үзем утыртам. Елда шулай җитеп барамы? Җитә, нишләп җитмәсен? Әлбәттә, үзебезнең бакчада яшелчә, җиләк-җимеш үстерсәм дә, кайбер вакытта инде кибеттән сатып алырга туры килә. Әле сезон кермәде, уңышны җыеп алмадык. Шуннан да соңгы вакытта шушы бәяләр күтәрелү тенденциясе бик күп кешене борчуга салгандыр. Мондый бәягә без инде җиләк-җимеш, чит илдән кайтартылган тәм-томнар алырга ияләнгән һәм кишерне, суганны, чөгендерне шушындый бәягә алу безнең өчен дөрес түгелдер дип уйлыйм. Булай дәвам итсә, кишер һәм чөгендернең бәясе ит бәясенә дә җитәргә мөмкин. Үз бакчасы булмаганнар өчен быелгы җәй бер дә уңышлы килмәде. Сатып ала башласаң, акча янчыгы бик тиз бушый. Менә безгә, конечно, бу начаррак. Ну, ничего, барыбер алабыз инде. Пенсия бетте. Бетерәбез шушы ниләр, яшелчәләр белән. Оказывается, кыя теге кишер еще банандан да дороже, оказывается. Менә бит ничек. Тумда яшим, әкәмет 2 түтәл баксамда 10 мең пенсия алам. Менә шул. Шуның вәҗәсе. Кыйбатланганмы соң бәяләр? Кыйбат инде. Өчөс түгел. Менә обедка ашка дип килгән идем, борщ пешерергә, кишерләрне, суганнарның бәяләрен карадым. Бәяләр бик арткан. Әлбәттә, инде бу корылыкка да бәйледер. 52 сумга якын әршер җирдә юк бит. Семьялы кешегә бу күпләр кирәк алган кешегә. Ходай ярдәм бирсен инде. Яңгырлар булмау һәм корылыкны сылтау итеп, кибетләрне товар белән тәэмин итүчеләр бәяләрне шулай җәһәт кенә сикертә дә куйды. Шунысы сәерсендерә. Тамыр азыкларның күбесе чит илдән кертелгән. Үзебезнең аграрийлар җитештергән продукция булса, бәлки бәяләр уйнамас та иде. Быел инде үзегез белгәнчә корылык бит инде яңгырлар яумау сәбәпле яшелчәләрнең бәяләре икеләтә артты дисәк тә була. Шушы вакытта үткән елны, мәсәлән, кишерләрнең бәяләре 36 сум булса, хәзер уже быелны 76 сумга менде. Мин гомер яшелчәләрне үзем үстерәм. Магазиндагы яшелчәләрнең бәясе артуын кешеләрдән генә ишетеп беләм. Сатып алганыгыз юкмы яшелчәләр? Юк. Кавын белән карбыздан башка алган юк. Кибетләрдә бүген бәрәңгенең бәясе 70-80 сум тора. Баграгы, кыяфәте әллә ни булмаган икенче пекәйне 52 сумга да табарга була. Суган 28-35 сум. Помидор сортына карап 70 сумнан 150 сумга кадәр. Тик кибетләрдә бәя үсә дип, хезмәт хакы гына артмый. Пенсиялар да үз орынында тора. Ашыйсы килә. Ашар өчен яшибезме? Яшәр өчен ашыйбызмы әллә? Лилия Шәймиева, Динар Менхаҗев, Мөслим телевидениесе.